Хәзер без 4-нче укыту гамәли сәләт хукуклары өчен оештырылган семинарда җыелдык. Шул семинарны уздыру ул бик әһәмиятле, чөнки хәзерге яшьләрне, яшүсмерләрне шундай иҗтимагый актив тормышларына өндәргә кирәк. Билетен менің 5-нче тапкыр. Семинарда безгә бик ошады. Безне укыткан өчен, безгә менә шушындай чаралар үткәргән өчен сезгә зур рәхмәт әйтәбез. Монда күп дусларым бар инде. Советую вам всем сюда приехать, здесь очень весело. Шулай дәвам итик.